Исәнмісіз эфирде яңалыклар шығарылышы студияда Роза Хабибуллина алға таба төп темалар турында. 6 кешенең гомере өзелде, унлап кеше хастаханәдә. Башкортстанда Чаллыдан туристлар удырган автобус һәлакәткә очрады. Эстабар лагере базасында өстәмә белем бирү үзәге оештырылачак. Аны ачу мәсьәләләренә багышланган киңәшмәдә дәүләт киңәшчесе Минтимир Шәймиев катнашты. Җиңү паркында Шәһәркүләм Петров бәйрәме үтте. Халык уеннарын, Петров сиберкеләрен Римма Султанова күреп кайтты. Башкортстанда Чаллы туристлары утырган автобус юл һәлакәтенә очрады. Әлеге аварияда 6 кешенең гомере өзелде. Салонда барлыгы 39 пассажир була, аларның барысы да безнең шәһәрдәшләр. Автобус Миндыгыл Чаллы маршруты буенча хәрәкәт иткән. Туристлар 15 июльгә шәһәргә кайтып җитәргә тиеш булган. Шәһәрдәшләрнең Башкортстанның Бөрьян районынан кайтышы булган бу урын туристлар арасында бик популяр. Меңдегол авылыннан ерак түгел данлыклы туюлыклар һәм мәгарәләр урын алган. Сплав, ягъни елгадан көймәләрдә йөзү маршрутлары да киң таралган. Чаллы белән 2 арас 8 сәгать. Шәһәрдәшләр дүшәмбе иртәнгә өйләренә кайтып җитәргә тиеш булган. Автобустагы пассажирларның барысы да Лидер Транс компаниясендә хезмәт куйган. На 52-м километре автодороги Булгакова, Белорец, произошло дорожное происшествие. Автобус на ровном участке дороги опрокинулся из-за сильного ливня, как водитель утверждает. Сейчас следственные органы смотрят. На данный момент имеется информация о 6 погибших и 13 пострадавших, в том числе 2 ребенка. Они доставлены в ближайшие больницы. 16 пассажиров не пострадали, находятся в прибывшем администрации районе автобусе. Фаҗиганы Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов үз контролена алды. Зыян күрүчеләрне республика хастаханәләренә кайтару өчен санавиация эшли. 2 кеше Уфада дәвалану учреждениесендә кала бирә. Аларны кузгалтырга ярамый ди табиблар. Шәһәрдән шулай ук Башкортстанга автобус җибәрелде. Ближе, наверное, к ночи тела наших жителей будут доставлены в лечебное учреждение, соответствующим образом оформленные, выданные родным и близким. Руководством города предпринимаются все меры организационного характера для того, чтобы оказать помощь и поддержку семьям погибших. Башкортстанның тикшерү комитеты берничә мәддә буенча җинаять эше кузгатты. 32 яшьлек автобус йөртүче тоткарылды. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллыда өстәмә белем бирү үзәге оештырыла. Ул шәһәр читендә Следопыт Эстабар лагере базасында булачак. Соңгы елларда бирегә балалар кабул итмәделәр, корпуслар начар хәлдә иде. Үзәк ачуга кагылышлы киңәшмәдә Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимир Шәймиев катнашты. Ул эш сәфәре белән Чаллыга килде. Ләйсән Ханова дәвам итә. Саулык сәламәтләндерү комплексы биләмәсендә 4 лагер урын алган. Аларның берсе Эстабар, иң соңгы төзелгәне булса да, соңгы елларда авария хәлендә иде. Хәзер аның базасында шәһәрдән читтәге өстәмә белем бирү үзәге оештыру турында сүз бара. Исеме дә бик кулай, диде Минтимир Шәймиев, корпусларны карау барышында. Монда тудык, монда үстек, мондадыр безне жәл дип атыла тукай. Тәк дамалгын әйтмәгән инде. Шуңа әйтә. Вот поэтому мы должны исходя из всего, делать эти шаги. Минтимир Шәймиев билгеләп үткәнчә, балаларны һәм яшьләрне көндәшлеккә сәләтле итеп үстерү заман таләбе. Ким дигәндә 3 телдә, татар, рус, инглиз телләрендә белем бирү учрежденияләре әлеге максатка ирешүнең мөһим бер юлы. Эстабар базасында оештырылачак үзәктә полилингваль булачак. Исходя из концепции, значит, что должно быть? Это же образовательный комплекс, я вам скажу, загородный, но постоянного пребывания. Да, функционирует. Үзәк Чаллыдан кала Алабуга, Әлмәт, Түбән-Кама полилингваль учреждениеләрендә белем алучы балаларны да берләштерәчәк. Киңәшмәгә әлеге шәһәрләрдән дә вәкилләр чакырыла иде. Хәзер төп мәсьәләләрнең берсе үзәктә эшли алырлык кадрлар мәсьәләсен хәл итү. Мы хотели бы укомплектовать кадрами наши полилингвальные образовательные учреждения с 1 сентября 2019 года. Учителя-педагоги, которые пройдут конкурсный отбор, они становятся коллективом школы, детского сада и загородного лагеря. Балалар өчен шөгыльләр татар, рус, инглиз телләрендә алып барылачак. Телләр өйрәнүдән тыш үзәк яшь буында техник һәм иҗат осталыкларын чарлау максатында алга куя. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Шоллы татар мәдбуғаты зур юғалту кешірем. 13 июль күнні Көміш Қыңғырау газетесі Мейдан журналы рәсәмі Фойл Ислам кинет арабыздан кетті. Аңа 58 еш еді, Фойл Ислам шәһәрнің барлық татар газеті журналарына үзінен зур өліш кірткен талантлы шәхіс. Балалар газетісінде 22 ел дәуімінде рәсәм дизайнчы болып ішләді. Көміш Қыңғырауның һәр номері оның йоқты матур фотолары белән безелгән. Бу менә безнең Фойл Исламның газетада соңғы эше инде. Ул безнең шулай беренче биткә үзе кызыклы фотосюжет төшерде. Һәм аны матур итеп рәсемнәр белән бизиде. Бу аның үзенең уйлап тапкан, үзенең кәтеп җибәргән безнең газетага шундый эш стиле, эш алымы инде. Ул үз эшенә бик игътибарлы кеше иде. Һәм үзенекенә генә дә түгел, менә гомумән газетага. Фойл Ислам туган төбәгендә Октаныш районының Урьяда авылында җирләнде. Хезмәттәшебезнең якты истәлеге безнең күңелләрдә сакланыр. Җиңү паркында шәһәр күләм Петрау бәйрәме узды. Ул көндезге сәгать 3-тә башланып кичке 9-га кадәр дәвам итте. Шәһәрдәшләребез бу христиан бәйрәменә бик теләп йөриләр. Быел ул 28-нче тапкыр үткәрелде. Оештыручылары Чишмә халыклар дуслыгы йорты һәм Виталий Агапов җитәкчелегендәге шәһәр керәшен җәмгыяте. Халык уеннарын, Петрау себеркеләрен хәбәрчебез Рима Султанова күреп кайтты. Петрау христиан динендә изге апостоллар Петр һәм Павел көне. Халык аны күбрәк табигатьне улылау бәйрәм итеп уздыра. 12 июль җәй уртасы. Бу көнне табигатьтә үзгәрешләр башлана, кошлар сайраудан туктый. Дару үләннәрнең шифасы тамырга китә. Ә менә себерке Петраудан соң киресенчә өлгерәгенә. Ул политический грамотный ведет себя. Себерке зур булырга тиеш, кулда ипле булырга тиеш. Менә буныларын сындыралар инде. Петрауда халык шын күңелдән ял итте. Мәйданда кызык уеннар, күмәк җырлар, биюләр, уен көлге гөрләде. Бик матур, киләчәктә дә килеп биргә ятсын. Үләннәр җыя торган көн, ул төрле үләннәр, күп әйберләрнең өлгерә торган вакыты, орлыклана, шундый көннәр элеккедән калган ул. Былтыр да килдек, бик охшады. Агаповны жаратабыз без. Бәйрәм сәхнәсендә Шаулы, Казан, Сарман, Крешин халык фольклоры коллективлары чыгыш ясый. Ә халыкка иң зур бүләк Петрауга Татарстанның халык артисты Галина Казанцеваның килүе. Монда күңелле, монда авыр яхшы. Монда үзебезнең иншалла атлар керми җылга. Бу бәйрәмнең үз сынамышлары бар. Петраудан соң 40 көн кызу булырга тиеш. Халык хак әйтәдиләр. Бәлки чынлап та ниһаять чын җәй килер. Рима Султанова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник. Запись по телефону 78 03 03.